Сабағында шайқалып отырғанда әйтеп қойған бұл. Жел мені түрлі жаққа сілкіте. Құяш қыздыра, ол қыздырғанда көлегеге де кіріп яшіріні болмайды. Тойдым бұл сабақта отырудан деген. Бүтін шешкелер оның біле бәхәсләшмәгәннәр. Аларға сабақта отыруда, жел ескенде шайқалуда, құяшқа қарап отыруда, кешке желес хавада тажларын еміп, йықыға талуда бик рәхәт болған. Шул арада бұлыңға бір қыз жүгіріп келгенде, әлгі шешекні үзіп алып түшіне қадаған. Шешек қуанышымнан нишләргә дә белмәгән. Күрдегезме? Мин хәзер барыгыздан да өстәрәк, биектәрәк. Мин кояшка да, җилгә дә якынрак. Хәзер мин аларның үзләренең кирәген бирәм дигән. Тик кыз йөгереп китүгә, төшкә кадалган шешек шүбәләннәр арасына төшеп калган. Җил өшертеп алып китеп, кире болынга итеп ташлаган. Запламый кояш нурлары арасында шешек сула, шиңә башлаган. Шешекнең күзләреннән яшьләр тамган. Сабагына кире кайтып, утырыр иде шул соң инде. Бүтән гөлләр аңардан көлгәннәр. Кояш һәм җил белән кем көрәшә соң диешкәннәр. Кояш белән җил булмаса, без беребез дә үсмәс идек. Җил безнең урдыкларны тирә-якка тарата. Кояш безнең таҗларыбызны кирәк чагында ачтыра, кирәк чагында йомдыра. Кояш та, җил дә бу тиле чәчәкне ачуланмаганнар. Җир аны үз кочагына алган. Җил яңгыр чыгарган. Яңгыр явып үткәч, берәүгенә дә түгел, әллә ничәкле чәчәкләр үсеп чыкканнар. Әлеге чәчәкнең орлыкларыннан шытканнар алар.